Якын дустым дип атап, бу тормышта аралашыр кешең булса, иң олы бәхетләрнең берсенә тап булгансың димәк. Менә мин дә бу бәхет кышын туттым дип яза башлаган Иске Атлаш авылыннан Роза апа Рахманкулова. Пенза өлкәсе Алиева авылында минем кадерле дустым Зухра Абдрахманова яши. Нәк бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Шул уңайдан аңа иң җылы теләкләрне сезнең тапшыру аркылы ирештерәсем килә. Зухра дустым олы хәрефтән хатын-кыз. Тормыш иптәше Абдрәүф белән бу дөньяда 2 бала тудырып, бик матур яшәп киләләр. Кызлары Алисия, уллары Әнвәр дә инде үз гаиләләрен булдырдылар. Бәхетләрен арттырып, Зухра белән Абдрәүфка бик матур оныклар бүләк иттеләр. Әлеге гаилә турында сөйләргә күп була. Кояш белән бергә уянып, бик соң гына ятып, армый-талмый эш сөючән дусларым хезмәт итәләр. Алар мал табарлар. Бер генә көндә алар тик тормый. Кош-корт, мал-туар, шуның өстенә бакчада яшелчә, җимешләр үстерәләр. Тырышкан тапкан дип бушка гына әйтмиләрдер. Тормышлары да аларның Аллага шөкер бик матур. Балаларын да алар эшкә өйрәтеп үстерделәр. Шуңа күрә алар да әти-әниләрен кабатлап матур көн күрәләр. Зухра үзе аш суга да бик уңган. Аның кулларыннан алтын коела. Бүген туган көнендә мин аңа язмышымда булганы өчен рәхмәт әйтәм. Һәм алда да дуслык хисләребезне саклап калырбыз дип өметләнәм, кадерлем. Зухрам, ярат һәм яратылып, хөрмәткә төренеп яшә. Мин сине, гаиләңне дә бик яратам һәм хөрмәт итәм. Котлап туган көнең белән карлар ява җиһанга. Табигать та шат булган ул син, кадерлем туганга. Дусларның да була бит ул иң якын, кадерлесе. Менә Зухрам, син шуларның иң яраткан бересе. Бәйрәмеңдә теләгем бер, саулыгың какшамасын. Йортыгызга кайгы хәсрәт ишекләр шакымасын. Йөрәгең кырыштан булып, бик озак еллар типсен. Синең хөрмәткә бакаллар безнең кулларда кипсен. Кадерле Зухра апа, Алиева авылына Атлаштан дустыгыз Роза апа гаиләсе белән юллаган музыкаль сәламны ирештерәбез. Бәхетле булыгыз, туган көнегез котлы булсын. Матур булып, таңдарата иретәдә, рөхсәт итче сине дустым, бераз котлап китәргә. Иң мөһиме яше узак, таза сау гына булып, йөзләрең, күзләрең шатлыкка торсын тулып. Катырсын тулып. Туган көнең белән сиңа теләкләр күп теләргә, сине мактар өчен дустым, сүзләр җитмәс сөйләргә. Иң мөһиме яшә җирдә, кеше булып, эшең калсын, үзең калсын, күпләргә маяк булып. Иң мөһиме яшә җирдә, бәхетле кеше булып, эшең калсын, үзең калсын, күпләргә маяк булып.